Аларга чыкканнар әйтәләр бит, ой, мин дулкынланам дип. Димәк, Җырла милләт, җырла республика бәйгесендә җиңүче, юк, алар барысы да җиңүче, тик төп батыр Яшел Үзән районы Күгеш авылыннан Төхбәтуллина Айгөл! Котлыйбыз! Димәк, 11 июнь көнне Күгеш Сабан туена кайтып, Айгөлгә тәкәне тапшырабыз. Һәм җиңү белән тәбрикләрбез. Ә инде сюрприз дигән идек, дуслар. Алты атна җиңүчесен дә иртәнге чәйләр үзләренә кунакка чакыра. Әлбәттә инде һәрбер җиңүче белән аралашып, алар белән бергә җырлашып, күңелле эфир булачак. Шуңа күрә бездән аерылмагыз, безне тыңлап барыгыз. Һәм тагын бер кат барлык батырларны, барлык э, җырчыларны, катнашучыларны тагын бер кат искәртеп узасы килә. Һәммәсенә дә аерым респект юллап, алкышлап, беренче атнада Мортазина Фәридә, икенче атнада Булат Камалиев, өченче атнада Газизова Рәхимә, дүртенче атнада Рания Зарипова, бишенче атна Ринат Шамилов һәм иң соңгы атнада катнашып Айгөл Төхвәтуллина төп батыр исеменә лаек булды. Ура!